Тапшыруыбызда бүген Мәскәүдән дә кунак бар. Ул Мәскәү татарлары штабы координаторы Гөлнара Яруллина. Гөлнара, исәнмесез? Исәнмесез. Сезне күрүебезгә шатбыз. Мен дә бик шатмын сезгә инде тагын берничә тапкыр килергә. Рәхмәт, Гөлнара. Гөлнара, менә бит инде әлхәмдүлилләһ шөкер, ураза айларда үтеп китте. Штаб бу эшләрдә дә актив катнашкандыр дип уйлыйм. Ничек узды ифтарлар, бәйрәмнәр? Әлхәмдүлилләһ, һәр ел штабта без инде ифтарлар үткәрәбез. Бу елда без 10 ифтарлар үткәрдек. Алар инде бик күбесе, 5-се менә 10нан аларны активистлар үткәрде. Бу елда безнең минем өчен дә бу яхшы хәбәр һәм минем өчен бик зур ярдәм алардан. Алар үзләре акчаларын җыеп һәм кешеләрне җыеп безнең штабта шулай үзләре үздерделәр шул ифтарларны. Һәм гомумән алар үз инициативлы. Үзләре тәкъдим белән җыйдылар инде демәк. Менә минем аңлавымча, бу инде гади ифтарлар булмагандыр, бу дуслык бәйрәменә өрелгәндер, чөнки анда татарлар гына түгел, безнең кардәшләр, үзбәкләр, кыргызлар, казаклар һәм Мәскәүдә алар. Тагын да күбрәктер дип беләм. Алар да килгәндер. Әйе, безнең һәр елны, безнең бик зур оешма Мәскәүдә, без татарларны гына җыймыйбыз. Безнең татарлар да, башкортлар да актив һәм безнең инде шул күп национальностьлар Мәскәүдә бар, беләсез, бу Мәскәү бик зур шундый шәһәр, һәм анда безнең оешмабызда да шундый күп националь активистлар бар. Алар инде Азербайҗаннан, Үзбекстаннан да күп национальностьлар да җыябыз һәм безнең шундый Конгресс татар дигән оешма бар һәм аларда без инде шулай итеп алар өчен дә ифтарлар узгырдык. Демәк, дуслык бәйрәмнәре үтеп тора, узып тора. Гомумән татарлар, милләттәшләребез, яшьләр ничек яши? Яшьләр бик гөрләп яшиләр Мәскәүдә. Безнең гомумән инде татарлар һәм башкортлар киләләр безгә. Безнең шундый студентлар, активистлар бик күп. Без инде менә, например, якшәмбе яшьләр кичәсен уздырабыз. Һәр якшәмбе без шундый студентлар өчен шундый якшәмбе кичәләрен уздырабыз. Һәм анда алар җыелалар, бик күп яңа кешеләр килә һәм алар өчен шундый просветительский кешеләр уздырабыз. Алар өчен һәм уеннар манда татар телендә шул активити уеннар һәм без аларга һәр вакыт әйтәбез: татар телен онытмагыз, сөйләшегез. Татар теле сезгә һәр вакыт кирәк булыр инде ул. Һәм менә шул төрле милләттәшләр белән аралашырга да. Мәсәлән, Үзбекстаннан килгән шул балалар белән дә сөйләшә башласалар, алар бит безнең телдә сөйләшәләр, алар бит охшаш. Якын, Төрки теле. Һәм алар бер-берсен аңлый башлар. Аңлашуы җайлырак. Татар телен белмәгәннәре әлбәттә белергә омтылачак, шулай бит. Иң мөһиме аларның милли үзаңы булуы. Һәм ул аларда бар демәк. Чөнки сезгә җыелалар икән, бердән булып бергә кичәләрдә катнашалар икән, демәк инде бу милли үзаңның булуы турында сөйли. Әлбәттә, без шуңан күрә шундый зур эш алып барабыз Мәскәүдә. Мәгърифәт кичәләре, агарту кичәләре оештырабыз дидегез бит, Гөлнара, просветительский. Менә ул кичәләрдә бит ниндидер әсбаплар кирәк, методистлар кирәк, режиссерлар кирәк. Алар җитешәме? Алга шөкер җитешә. Һәр без инде бик күп китаплар, например, Мәрҗани фондыннан безгә китерәләр. Казаннан, һәм инде без һәр яртыеллыкка күп татар журналларында подписка ясыйбыз. Һәр вакыт безнең шул өстәлләребездә Сөймикә журналлары, татар яшьләре газеталары, без аларны һәр вакыт күрсәтәбез һәм безнең шундый фишка бар штабта. Һәр вакыт шул журналларны яшьләргә биреп сукырга. Һәм аннан соң имтихан кебек аласыз инде. Татарстан тормышына хәбәрдар булалар һичшиксез. Эшләрегездә сезгә уңышлар телибез. Алдагы көннәрдә дә шундый күрешүләр насыйп булсын. Инде хәзер Сабан туена әзерләнә торгансыздыр. Һәр инде тагын Сабан туйга һәм 1100 еллык исламны кабул итү. Уңышлы булсын, нәтиҗәле булсын эшләрегез. Бик зур рәхмәт, Гөлнара. Рәхмәт сезгә. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз.